18 гасырда Карл Линне исемле швед ботаниги шишек сәгате ясый. Ул шишекләрнең ачылу вакыты белән эшли. Шишекләр көннең билгеле бер вакытында ачыла һәм ябыла. Ленинның планы идеаль булмаса да, аның идеясе асылда дөрес була. Шишекләр чыннан да үз режимнары белән вакытны туя. Иртәнге шишекләр сәгатькә караган кебек иртән-иртүк ачыла. Ак су лилияләре шинсә, димәк кич төшкән. Төнге шишекләр исә аңлашыла ки, төнлә генә шишекләрен ача. Ләкин үсемлекләр вакытны ничек туясың? Сүз уңаеннан, үсемлекләр генә түгел әле. Җир йөзендәге күп кенә организмнар көннең кайсы вакытында булуларын туя бугай. Моның сәбәбе тере организмнарның эчендә тикелләүче сәгатьнең циркад ритмнарында. Бу биологик сәгатьләр аларга вакыт артыннан күзәтергә һәм җайлашу өчен мөһим тышкы сигналларны күрергә ярдәм итә. Бу бик мөһим, чөнки планетабызның хәрәкәте һәм әйләнү йышлыгы даими рәвештә хәрәкәттә булырга мәҗбүр итә. Тик гадәттә бу цикл буенча үзеннән-үзе бара. Циркад ритмнары төрле сигналларны берләштереп, организмга кайчан уянырга, кайчан йокларга һәм кайчан уяу булырга кирәклеген хәбәр итә. Үсемлекләр өчен яктылык һәм температура үзгә сигнал. Алар молекуляр дәрәҗәдәге реакцияләрне эшләтә. Яфрак, чәчәклек, сабак күзәнәкләрендә фитохром бар. Бу яктылыкны танучы нәни молекулалар. Яктылыкны таныгач, фитохром химик реакцияләр чылбырын башлый һәм сигнал күзәнәк төшенә барып җитә. Анда транскрипцион факторлар яктылыкка бәйле процесслар өчен җаваплы аксымнар синтезын башлый. Мәсәлән, фотосинтез өчен җаваплы аксымнар фитохром үсемлеккә төшкән яктылыкны гына түгел, ул үсемлеккә төшкән яктылык тулкынының озынлыкларындагы аерманы да тоя. Шундый искиткеч төгәл сиземләү сәләте белән фитохром үсемлекләргә көн уртасы белән кич арасындагы аерманы тоярга мөмкинлек бирә. Кояш астында утырамы, яисә күләгәдәме, мөһим түгел. Үсемлек химик реакцияләрен тышкы мөхиткә бәйле рәвештә җайлаштыра ала. Бу барыннан да иртәрәк уянучы үсемлекләргә кагыла. Мондый үсемлекләр кояш чыкканчы берничә сәгать алдан җанлана һәм фотосинтез аппараты өчен РНК матрицасын синтезлаштыра. Фитохром яктылыкның көчәвен хәбәр иткәч, үсемлек яктылыкны тотып алучы молекулаларны күбрәк ясый. Димәк, ул иртә дәвамында синтезлый һәм үсә ала. Таң аткандагы яктылыкны туплаганнан соң, көннең икенче яртысында үсемлек озын энергетик чылбырлар, глюкоза полимерлары, мәсәлән, крахмалны синтезлый башлый. Кояш бата һәм эш тәмам, ләкин үсемлек төнлә йоклап ятмый. Кояш яктысы булмаганда, үсемлек көне буе синтезлаган крахмалны таркатып, матдәләрне эшкәртеп үсә. Күп кенә үсемлекнең сезонлы ритмнары бар. Кышын карга күмелеп, язын яңадан уяналар алар. Фитохром көннең озынлыгын һәм яктылыкның көчен сизә. Әмма әлегә аның температура үзгәрешен аңлау механизмы өйрәнелмәгән. Бу система үсемлеккә яңа мәгълүмат тапшырып, җылы һавада серкәләнү өчен чәчәк атырга өндий. Циркад ритмнары үсемлекне тышкы мөхит белән бәйләүче система. Бу тирбәнешләр үсемлекнең үзеннән килә. Һәр үсемлекнең үз ритмы бар. Алай гына да түгел. Бу сәгатьләр тышкы мөхитнең һәм сигналларның үзгәрешләренә җайлашалар. Даими хәрәкәттә булучы планета нәкъ менә циркад ритмнары үсемлеккә көндәлек җәдвәлләрен үтәп, үз вакытларын кадерләргә мөмкинлек бирә.